Синтез узган сезонда Россия чемпионатында һәм ил кубогы уеннарында бер тапкырда җиңелмәде. Клуб җитәкчелеге моны моңарчы күрелмәгән югары нәтиҗә дип бәяли. Наша команда Синтез. Безнең команда узган сезонда барлык ярышларда җиңде. Алдагы сезонда да максатыбыз беренче булу. Моның өчен барлык мөмкинлекләр, иң мөһиме теләк, омтылыш һәм усталык бар. Россия чемпионаты 16 сентябрьдә башлана. Алдагы 2 атнаны команда Черногориядә җыеннарда уздырачак. Составта үзгәрешләр бар. 2 уенчы китә, 5 килә. Пришли молодые ребята, воспитанники. Яңа уенчыларыбыз бар. Алар барысы да яшьләр клубыннан күчте. Команданың төп составында үзгәреш юк. Настроение отличное, что Кәеф күтәренке, безнең алда яңа сезон, яңа максатлар, яңа бурычлар. Казанның Синтез клубы киләчәктә су тубы буенча Россия җыелма командасын әзерләү үзәгенә әйләнергә мөмкин. Хәзер федерация белән сөйләшүләр бара, көзгә билгеле булачак. Быел клуб составында 3 спортчы Олимпиадада катнашты. Йөзүче Александр Красный көмеш медаль яулый. Если рассматривать Олимпиаду как соревнование, где нужно... Бу минем өчен беренче Олимпиада түгел, медаль алуым белән канәгать, үземне тулысынча күрсәтә алдым дип санамыйм. Мария Полякова трамплиннан суга сикерү буенча финалга чыкты. Не так приятно, как могло быть. Мәйданга чыккач үз элемебез булмау бераз кәефне төшерде. Шулай да без Олимпиадага бара алуыбыз, үзебезне күрсәтә алуыбыз белән бәхетле. Безнең спортчылар 2024 елда Парижда узачак Олимпиадага әзерләнә башлый. С тренерским составом. Без тренерлар белән очрашып, спортчыларны Олимпия уеннарына әзерләү буенча нинди проблемаларны хәл итәргә кирәклеге турында сөйләшергә җыенабыз. Яңа сезонда команда алдында булган барлык исем дәрәҗәләрне саклап калу бурычы тора. Фирүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа гасыр каналы.